Популяр җырчы Раил Бикбаевны очраттым. Раил, менә мондарак кил әле, менә мондарак яктыгарак, мондарак. Раил Бикбаев, менә монда бик әйбәт күренәсең. Син миңа бүген очрадың, корбан чалу артыннан йөрисеңме әллә, дустым, дип уйладым мин сине. Иртәгә бит корбанга ите. Корбан чалып, аның артыннан йөрүем түгел, намаздан кайтып киләм, намазга барган идем мәчеткә. Намазга кайсы мәчеткә йөрисең? Кайсысына вакыт була инде? Менә хәзер кайсына барган идең? Шишмәледәге Дин Ислам мәчетенә. Шишмәлегә барган идең, шулай бит? Кайчаннан бирле намазга бастың инде син? 5 ел. 5 ел? 5-6 ел. Намазга басырга нәрсә этәрде? Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә. Карчыгың исән саумысың? Исән сау. Карчыгың исән сау? Ул каршы түгелме? Юк. Юкмы? Корбанга итен ничек каршылыйсың? Корбан чалганың бармы? Бу араларда гына юк әле. Юкмы? Аллаһ Тәгаләдән вакыт җиткәч, Булай чалганың юкмы бердә? чалырбыз Алла бирсә. Кара әле, менә син җырчы бит инде. Сәхнәләрдә күренмисең. Кайбер артистлар менә гомер буе җырлыйлар. Кайбер артистлар менә синең кебек әйтик югалып та калалар. Нәрсәдән бу, Раил Бикбаев? Дөресен әйт әле безгә, чын дөресен. Безне менә монда агачлар гына тыңлап тора. Халык юк әлегә дип әйтү. Мин җырладым. Татарстанның атказанган артистлары да булдым. Аннары соң әниемне җирләгәч мин укыра кердем, бит укып биттем. Укып чыктым. Кая кердең укырга? Шуңа күрә әзрәк эшемне дә туктатып торырга туры килде. Әзрәк кенә эшләдем. Кая кердең укырга? Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамладым бу ел. Син бөтенләй дингә бирелдеңме инде? Имам хатип булдым, Имам хатип кайда эшлисең, имам хатип булып? Әле эшләмибез, анда 42 кеше укып бетердек. Киләчәктә бәлки Аллаһ Тәгаләдән насыйп булса эшләп тә куярбыз. Ни анда Мөхәммәдияне бетергәч хәзер җибәрәләрме инде? Теләгән кешеләрне җибәргәләделәр. Авылларга, районнарга, зәйләргә чакырганнар иде. Сине кая җибәргә, үзеңнең кая кайтырга теләк бар менә? Теләгең бармы бер авылга кайтып, авылны күтәрергә? Синең бит тавыш бар, азан әйтә беләсең, шулай бит? Әлхәмдүлиллаһ. Азанны матур итеп әйтәсеңме татарча? Әлхәмдүлиллаһ. Белемне бирделәр, гыйлем алдык. Аллага шөкер. Укытучылар бик яхшы, бик гыйлемле, бик тәкъвәле, әхлаклы, югары әхлаклы укытучылар укыталар анда. Син кайсы районнан үзең? Арча. Кайсы авылдан? Сижидән, Сижи өлкәсеннән мин. Сижи. Шул авылга кайтырга ният юкмысың? Әллә карт бабайлар кертмиләрме? Раил Бикбаев безнең садака акчасына ырынмәле син малай дип. Кем белгән менә Аллаһ Тәгаләдән насыйп булса әллә эшләп тә куярсың анда. Менә анда киреп укырга, укый алырмын, укырмын дип тә генә алай. Уйламаган идең, бит. Ниятләп бирмәгән идем, менә шулай насыйп булган, бер эшләп тә булмый бит. Бүген көнне нәрсә белән акча эшлисең соң? Акча заманасы бит. Капитал, менә капитализмны язып, капитал дигән китап язган мәле Маркс абый. Маркс бабай. Мин бит элек-электән акчага алай мөкимән булмадым. Юк, акчага син мөкибән түгел, тормышны алып барырга кирәк, карчык бар. Ипи кирәк. Әкренләп бара инде ул бер җайга салынгач. Юк, каян керәсең ул акча? Пенсиямы? Пенсия. Менә алып бугачуың да пенсиясе, алып бугачуың әле кичә укыдым. 10 мең икән менә хәзер. Артистларның шуннан да артык. 10 мең. Ул аны нигә бирә икән? Бер инвалид хатынга 10 мең. Алып бугачу бит бөтен сырны дерсел киткән. Бугачу 10 мең ала. Бу бит инде көлке. Менә син күп маласың, син пенсионерме әле, юкмы? Юк, мин пенсионер түгел әле, алхамдулилlah. Куркытмас инде диген, бит. Пенсиягә чыккач әйтермен аннары. Булай нинди акчага яшисең? Әйт инде. Миңа гына шыпырт кына, менә кылагымны куеп торам. Казурда үстерәсеңме? Юк, әйтмим әле, менә Казурда үстергән, мин монда Казанның шәһәрендә яшим бит. Юк, Сижи. Юк, анда безнең туганнарыбыз гына бар. Сижи өлкәсендә, Сижи түгел әле, Фашинов Паник дигән авылдан. Алайса бер дога укып кит әле, матур иттереп, кыска гына тыга. Ихласман да әйт әле. Иштик тавышыңны. Резидә Шәрәфиева бер укыган име машинасында. Ихласны. Әйт әле. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Элхамдүлиллаһи раббил галәмин рахманир рахим. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم